Барыгызга да сәлам. Хәерле көннәр, хәерле төннәр. Без бүген Far Cry 1-не үтүебезне дәвам итәбез. Бу безнең соңгы өлеш, вулкан дип атала. Татарчасы Янартау була. Татарчасы миңа хәтта күбрәк тә ошый. Һәм без теге сериядә хәтерләсәгез, монда килеп җиттек көчкә. Мин анда инде бик күп уйнаган идем, шуңа шунда туктарга булдым. Аңынчы без аттык мутаген фабрикасын, атом бомбасы куеп. Шунда безгә имештер юкты, үзебезгә дә мутаген, һәм без яшелләнә башладык. Шуңа күрә без монда Крейерның Янартаудагы лабораторияларына килеп, алардан берничә тамчы вакцина сорарга килдек. Ул аны безгә бирерме, юкмы? Ләкин мин шикләнәм. Ул аны былай гына сугышмыйча гына бирмәс. Ул бик кыйбатлы әйбердер, шуңа әйдәгез, шундук карап чыгыйк, нәрсәләр бар безнең монда. Менә бу снайперка коралының файдасы булмасы белем, чөнки монда ябык локациялар, монда әллә кайларга атып булмый. Шуңа менә монда тагын берничә корал тезеп куйган булсалар, бик яхшы булыр иде дә. Юк, моңа алып булмый. Безнең иң яхшы корал әлегә хәтле менә бу иде. Киттек. Көтебезгә маҗаралы эзләргә. Монда безнең голограммалар нидер? Тишкәйләрнеке. Так, безнең монда кешеләр. О! Так, безгә... О, безнең монда гранатометчы. Булай булмас малайлар. Гранатометчы безнең хәр җыештыра. Аның каравы без беләбез монда нәрсә көтәргә икән. Безнең анда гранатометчы тора, бу яхшы эш түгел. Безгә шундуганы алырга кирәк, чөнки бөтенчә беренчектә булмый. Бәлки башта шундук алгаракта килергәдер, үзләренә атып үтерсеннәр өчен. О, малайлар. Нашлайрак. Ничего там не видишь? Кая безнең гранатометчы, безгә ул кирәк иң беренче. Менә бу түгел микән? Аларны күреп тә бетермим. Алуы да җиңел түгел аларны. Шулайрак шул баган артына качып, свай артына. Безнең инде бронябыз 0-да. Шулайрак булсын әле. Безнең калды бугай гранатометчы. Безне имештер күрмиләр. Бу хакмы юкмы, әллә инде без җиңдекме? Ул алмас. Карагыз, алар монда ничәү бит, Бетте бугай, безне беркем дә күрми. Безнең каядыр монда гранатометчы да тора. Менә ул. Кабахат. Мәсәң. Нинди кызык әйберләр бар безнең монда. Безнең монда голограммадан кала. Менә бу камыр батыр мисалга. Менә бу камыр батыр кулына гранатомет тоташтырылган. Бу безнең гади сикергәк. Алар монда бик күп, әйдәгез броняларын җыеп чыгыйк. Алда да безнең нәрсә киткән, кем белә. Шуңа кумыч ауламас. Жәл калканнарын алып булмый. Башы калкан аша чыккан. Ярар.
Біздің патрондар яңадан максимумда. Ғұмыр білән броняда максимум дейіп бұла. Әзігіне қоқшағанлар. Ашық. Хәл тусын әлі. Мұнда да тағын соғшасы болса. Бұл бізге енді көптенден таныш белгілер, эмблемалар. С тобой все хорошо? О, Валерий, Фиона. На вашем месте я бы так не переживал. Вы все равно не доживете до следующей стадии мутации. Кискендорфа. Ох, önemli Koran ne saklana. Bizga granat attılar anda. Так, не сешлерге. Әле ярый булары теге ни түгел. Тегеләр кебек калканнар белән гранатометчы да юк бугай. Аның каравы безгә менә гранат атучылар бик күп. Biz ничә тапкыр үтербез микән моны? Так, качтыганда гранаты. Где сыворотка? Кто заразил вас? Произошла утечка мутагена. Мутаген проникает в организм лишь путем внутривенного впрыскивания. Жаль, не могу вам помочь. У меня не было времени изготовить сыворотку. Из вас выйдут отличные мутанты. Шотландырдың. Тебе остался час. Ей еще меньше. Мутаген безгә эләкмәде. Мутагенга вакцина. Дойл, ты не посмеешь. Еще как посмею. Работа на правительстве научила меня главному. Где новое оружие? Там можно сорвать неплохой куш. Почему ты сам не убил Кригера? Драгин Елизавета крепился в Патчи, а ты его только что убил. Любопытно было взглянуть на их реакцию. Но мне пора. Покупатели ждут. Дойль, если ты не дашь нам сыворотку, тебе не покинуть остров живым. Да, я знаю, ты мне не поверишь, пока я не приставлю ствол к твоему лбу. Но это так. Жаль, Джек, но она мне нужна самому. Прости, что не жму тебе руку. Безне Дойл сатты. Безне сатты Дойл. Баштан ул миңа бер дә ошамайды. Теләсә инде биремнәр бирә иде. Безгә шуны хәер. Я иду за тобой, мерзавец. Әйе, безгә аның белән хәер эш итәргә кирәк. Нәрсә дә булса эшләргә кирәк аның белән. Сатлык жан белән безгә сүл кирәк, чөнки без яшелләнә барабыз һаман. Безнең миебез әкрен генә шири. Мыскылга әйләнә башлый. Кая барырга безгә? Без монда булдык бит инде, без монда Крюгер белән әзрәк. Менә ул ята монда. Карап алсак була. Эх, Крюгер. Тиле үз-үзенә кадаган мутаген. Монда безнең ишекләр ябык. Ярар, димәк без анда каядыр лифтта идек. Димәк безгә эскә менәсе булган. Кая иде ул? Менә монда иде. Менә, ошолай икән. Булды. Эскә. Эскә. Безнең булай патроннар җитәрлек инде дә. Ләкин гранаталар булса мин баш тартмас идем. Кешеләр юк. Менә бит монда күпме корал, күпме әйбер. Әйдә, тутыр. Бөтенесе дә максимум. Булды бу, рәхәтләндек. 6 граната безнең. Нәрсәләр бар? Булар. Кораллар. Бу кирәк булыр микән инде безгә? Әйдәгез алайса
Снайперка керек болыр ма екен? Бәлки керек болыр да. Біз әлі бұлғап атабыз. Бір нәрсені де бұлғап атмайбыз, мына шоу өтіп қараймыз әйдем. Мына бұл құрал бек яқшы біздің. Өзі пулеметіні алыштыра. Ойын сақланылды әйбәт. Так. Ох, әнәмне. Мына бұл демек тіге... Ой. Тіге вулкан жайланмасы ендей ме? Бізге кім атасын мен аңламын. Бұнда бізге шулық күт башланды. Демек, әзірлеріп шығасы екен, әке шығасы да таясы бір орындаған атрасы түгіл, мұнда ауыр шындық башлана. Мұнда біздің тігінде пулемет бар еді, бәлки пулемет білен іштеп қарар біз, Бұлай болмай. Бұл бізге бек бұлышмады. Идегіз атабыз мұна. Алабыз. Біз есе пулемет алдық. Біз пулемет алдық. Аңа патрондар бұларға тейіш мұнда қоядадыр. Міне. Шеке қомыр батырлар білән болмай бірдешікті бүтенше. Біз мұны кері құрдық, біз әзір. Мұның білән әзімі көпмі егіріп бұла. Киттік. Қомыр батырларыны жиштырыға. Мен өлем шығарбыз да, мына шында ұтырырбыз деп, бізді бір кімді көрмесіндер. Мына ол мұндан келе. Біздің тігінден де аталар бізге. Так. Йо. Біздің келе айнымда қамыр батыр. Қайсыдыр яқтан, түг яқтан келіп болмай бұға. Бізге мұнда бек қата аталар. Біз мұны өте алмабыз бұға айтағын. Келішмеше болмай. Біздің мұнамда секіргәклер бек зор проблема тудыралар бізге. Қамыр батырлар. Бұл бек яқшы құрал екен. Мұны танырға керек. Әйде мұны бұлай. Мұны шылай. Біз мұнда әзірек. Біз яздыра башладық. Біз мұнда 3-4 қамыр батырны алдық. Шулық пулемет білән ұттырып, мұна шылайтырып башына атып. Ең бірінші біз алдық мұнамдағы секіргеклерін, çünkü олар шындап та бейік зор проблема тудырайдылар. Бейік зор. Біз аларыны алдық мұнамының білән. Бұла иде алып аларыны снайперка білән де, ләкин аның білән мұнда мәтәшіп ятып болмады, çünkü мұнда гіл қамыр батырлар келіп тұрды. Бірінігіне мұндан аласыңда. Шундық мұнда қамыр батырлар келе. Хәм мұнда біздің әліге шағыштырмаша тыныш. Біз Янар тауының нәк ортасында, нәк кратерынданың. Мұнда ярысыңына қорқыныш. Ең мөхиме түшіп кетмеске. Біздің ғұмырыбыз зәкірінгіне кеми. Иқтибар етсегіз никтер. Мұна бұл яқын келгенге дәр енді. Мұна бұл нәстекелерге алар шортлап тұралар. Үзлерінің ұтларын атып. Шындырақ урын. Бізге нәрсе эшләргәсең? Дойлны үтергә һәм аларга нәрсә кирәк? Тавышлар ишетәм. Тавышлар бик куркыныч. Алар менә киләләр. Өйдәгез әлі кері құрайық. Бірсі әзір, ләкин анда екіншісі бар. Олар екеугін әдеймі өтінәне. Кері құрайық әлі. Кері құр. Біздің бітті патронлар. Біздің мұнда қырық. Біз аңламайым. Нек біздің
Ушулай гана калды. Міне мисалга мен бысын бүтүнлөй тутмадым. Биздин бир гана патрон да калмаган. Биг Сейер. Бул нерсе? Мына мында биз кереклей бир. Biz нәрсәнедер ачтык. Мында безнең бер кайда кирип булмый, бер кайда менә моннан чыгып була. Безгә эскәдер инде, эме? Тегендә без бара алмыйбыз. Монда без бара алмыйбыз. Безнең монда менә бу лифт бар бугай, менә монда. Әйе. Тек, идер тавышлар киләм дә бик куркыныч кына. Дегезел кирип тоyык, шундый. Калтырата куркыта. Чынлап та. Мондай җирләр куркыта. Чөнки монда тагын берничә дошман булуы җитә һәм мин монда сузылып ятам. Дойл, син кайда? Син анчык барып җитәргә. Менә мондан була икән менеп. Шулайрак уен сакланылды. Яхшы. Барабыз тизрәк. Менә шундадыр инде безгә бер генә юл. Юк, килеп чыкмадым. Нәрсә дигән сүз бу? Әллә мондамы? Бик буталчык, монда безнең менә юл юк. Димәк безгә тегендә. Яки алга. Яки монда. Яки алга. Кем белгән? Юк, монда бар булмый, чөнки анда да шундый капкалар. Менә монда гына инде безнең бер юл. Әкрен генә. Так. Ты видел? Монда безнең тагын дошманнар. Башлана инде. Шундук шартлатам алайса. Шундук шартлатам менә мондагы ягулык бушкалар. Йөрмәсеннәр. Бу гыйләп. Безнең Әллә булды инде. Безнең 15 патрон монда. Безнең монда патроннар да. Сезгә дә граната? Сезгә дә граната? Так. А ты находчивый тип. Дөрес әйтәсеңме? Әзрәк. Барандай бер. Безнең монда тавыш килә. Ой. Уф, куллар калтырый мине. Кул калтырый башлады хәтта. Корып куйып кире. Монда без сыймыйбыз инде. Шунда ләгеп калдык бит инде бер. Беркем дә безне күрми, яхшы, әлегә яхшы. Что за шум? Ну шулайрак булсын. Безнең монда дуэл бит. Нет. Слышишь? Шеп. Попробуй понять, я послан ими. Они всегда наблюдают. Этого не изменить. Как изменишь будущее? Возможно, никак, но я позабочусь, чтобы тебя в нем не было. Глупый ублюдок. Дөрес. Шеп. Мин синең янартау бинаңны селкеттем, Дойл. Так. Сез бу коточкыч проектны үзегез белән алып китәсезме?
Джек Уэлли дөресен әйтәм, башыгызга мутаген типкәндер. Уен безнең шуның белән тәмам. Аңлавым буенча бу папка эчендә бит инде барлык әһәмиятле мәгълүмат яткан. Химик элементларның исемләре, аларның эшләнеше, ничек кулланырга, вирусны ничек һәм кайда үстерергә. Һәм инде тагын шуның эше шайтан башлары. Бу нәрсәне янартуда калдырга кирәк иде. Лава ашамлык әйтеп, минем фикерем буенча. Алай дисәң, менә бу ниндидер ишарәгә дә ошаган Far Cry 1-не ясаучылар безгә ниндидер ишарә калдырганнар кебек. Проект исән калды, димәк дәвамы булачак. Кызык, ләкин дәвамы аның юк, аның дәвамы булмады. Уен башында әйтмәдем, хәзер булса да кыскача әйтеп китәм инде. Far Cry 1 уенын шутерын, атышын татарча әйтсәк, Crytek дигән немец ширкәте бар иткән. Бу уен 2004 елның 23 мартында дөнья күрә. Башта ул ПК-ларга гына чыга. 4 ай эчендә 730 мең күчермәсе сатылган. Хәзерге вакытта бик Википедиябызның сүзләре буенча аның 1 миллион күчермәсе сатылган. Соңрак бу уен Xbox һәм WII-дер инде шундый уен тартмаларына да күчә. Far Cry Instincts һәм Vengeance дигәннәре дә чыгаларның. Шулай итеп, кыскасы бу уен шин бум була бу. Уен өлкәсендә шартлау ниндидер. Моны аңлатып була һәм әйтеп китәсе килә нигә икәнен. Шулай итеп, күчик нәтиҗәләргә. Беренчесе инде ул әлбәттә графика, бик матур һәм искитмәле ясалган. 2004 ел кешеләр. Әле хәзер дә мин аңа исем китеп утырам. Кайбер әйберләр шундый искиткеч ясалган аның хәзер дә әле ул. Шулай бик матур күренә. Сезгә YouTube'та бәлки күренмидер дә, ләкин YouTube'ка йөкләгәнче видеоның сыйфаты күпкә яхшырак була. Шуңа да кайбер кызыклы нәрсәләрне әле күреп була. Мисалга менә кояш яктысы яфраклар арасыннан узганда ул шулай үзенчәлекле ничектер уйнаклый. Аның ниндидер исеме бар, ләкин мин аны белмим. Уен өлкәсендә аның исеме бар. Аннарсын үләннәр җилдән селкенә, үлән генә түгел, бөтенләй пальмаларда төрле үсемлекләр. Әле аларга атсаң, үлән кисәкләр тапалып оча, агачлар бөтенләй бөгелә. Ату дигәннән атканда ут чыга һәм ул ут тирә-якны яктырта. Әйе, күрмәгән булсагыз, яхшырак карарга киңәш итәм. Аны күрергә тиешсез. Шулай аткач, диваргамы, җиргәме, үләнгәме, кайда да кан чәчри, ансы инде күргәнсездер, бик эффектлы күренә ул. Миңа ансы бик тә ошады. Шартлаулардан соң җирдә чокырлар кала, менә шунысы бик гаҗәпләндерде. Менә инде минуслардан нәрсә әйтә алам? Ясалу ераклыгы яки русча әйтсәк, дальность прорисовки. Шунысы бер зур минус, чөнки еш кына менә шундый вакытлар булгалады. Син кешене бинокль белән күрәсең, коралны тоткач ул юкка чыга. Ул чыннан да юкка чыга, ул күренми. Ләкин аңа атасың икән һәм тидерәсең икән, аның каны чәчри. Шул хәл ерактагы локациялар белән дә тулы айрым локациялар. Агачлар, биналар, машиналар, барысы алар юкка чыгалар, ерактагылары. Һәм бөтенләй җир буяу белән ясалган кебек була. Бу чынлап та уен гаебе, чөнки мин башка кешеләрнең летсплейларын караган идем. Far Cry 1 буенча аларда да нәкъ шул ук хәл. Ярар һәр күчик тавышка мин уенга 10-нан 7 балл куяр идем тавыш өчен. Нәрсә ошады? Бик ошады коралларның ату тавышлары, албасты тавышлары. Алар чыннан да бик шәп ясалганнар, яхшы иттереп. Аннарысын иң ошаганы машинада скоростлар күчерү шундый дык иттереп керә ул, йөк машиналарындагы кебек. Атлау тавышлары да бар. Әйе. Менә алар бик тә булышалар, чынлап та. Кемдер үләндә кыштыр-кыштыр килгәне шундый ишетелә. Граната төшкән тавышлар да ишетелә, ракета төшкән тавышлар да. Ансы бик шатландырды. Ләкин менә атлау тавышы ничектер бер төрлерәк, монотонрак диергә була. Шуңа аша бетмәгән. Менә аларны төрлерәк ясасаң, ут булыр иде минемчә. Аннарысын кызган тимер тавышы. Хәтерләсәгез, вертолет шукынып төшкәч, кызган калдыгыннан төтен белән кызган шундый кызу тимер тавышы килеп тора иде. Менә шундый вакытка игътибарлык бик шатландыра, ләкин төп тавышка, әдересрәге тавышландыруга игътибар җитеп бетмәгән. Шын дөресен әйтәм, тавышландыру миңа бер дә ошамады. Мин хәзер оригинал тавышландыру турында сөйлим бөтенләй.
ниндейдер менә шынлык җитеп бетми. Уенда булган атмосферага туры килми торган ниндейдер интонациялар, сүзләр, әйтеп бетермәүләр, кешенең авызы селкенә, тавыш юк һәм киресенчә. Һәм бу оригиналда барысы да. Урысларныкы турында әйтеп тә торасы юк инде. Бер көндә бер җөмләсен, икенче көндә икенчесен һәм кәеф төрле булганда яздырган кебек. Һәм бөтенләй 3 дубляж актеры гына кулланылган ахры. Кайберәүләр монда әйтерләр инде, син үзеңсең ничек тавышландырасың, син үзеңне ишеттеңме соң дип. Ләкин кешеләр, мин профессионал түгел, мин студияда яздырмыйм, мин моның белән аклана алам. Уенны ясаучылар, алар барысы да аңлавымча профессионаллар, алар моны студияда яздырганнар. Шуңа алар аклана алмыйлар минем кебек. Менә шул ук 2004 елгы GTA San Andreas'ны алгайма. Анда катсценалар күпкә күбрәк һәм шул ук вакытта тавышландыру сыйфаты бермә-бер яхшырак. Нәрсәне аңлата бу? Крайтактагы абзыйлар тавышландыруга тиешле дәрәҗәдә игътибар бирмәгәннәр. Менә нәрсәне аңлата. Башка әйбер белән башлары каткан булган күрәсең. Аннан соң көй турында. Көй миңа бик тә ошады. Чынлап та көйләр шундый бик яхшы сайланып алынганнар. Менә хәзердә монда безнең көй уйный. Бик сыйфатлы минемчә. Бик колакка җайлы ятышлы менә шулай дик. Аннан соң һәрбер уенда шулай була. Җитди экшен башлангач, кыскасы, җитди көй уйный башлый. Бу бик тә булыша, чөнки син хәзер беләсең, монда башлана, синең монда чын шутер башлана, чын экшен, атыш, үтереш, шартлау һәм башкасы. Көйгә бернинди бәйләнерлек әйбер дә тапмадым, шәхсән мин. Бу менә шундый кыска гына нәтиҗә булды инде, шулай итеп төп нәтиҗәләргә күчик тә тәмамларбыз. Менә кайбер язуларны күреп була. Far Cry 1 бары тик албасыларга чаклы гына яхшы, аннан соң уйнауның бер кызыгы да рәхәте калмый дигән. Ничек шулай булсын инде җәмәгать? Алар куркыныч, алар күп вакытта аскатыш тарталар, ләкин бу уенның урыс әйтмешли менә изюминкасы да шунарда бит. Син колакчыннарны наушник киясең, тавышын үзеңә җайлы итеп көйлисең һәм утырау анда бункерлар яки бер нинди фәнни үзәк буенча сәяхәткә чыгасың, әйме? Аннан соң инде башлана инде, туктатып булмый. Син измәләрен изәсең, синекен изәләр күп очракта, кыскасы башың аягың белән бу уенга керәсең дә китәсең. Һәм аннан соң бер кызыклы әйбер ачыкланды. Мин гел иң җиңелендә уйныйм дип сезгә алдаладым дим инде. Ләкин юк, беләсезме, ул авырында торган икән. Иң авыры түгел, ләкин 5тән 3-нчесе. Менә мин бер җирдә 10 тапкыр үлгәнмен. Бу барсын да аңлата. Бу гына түгел инде, уенның искиткеч глюклары да, алар анда муеннан. Бу уен ничектер шикелешрәк чыккан. Бу хаклык. Шулай да бу уен миңа бик ошады. Минем андый уеннарым һәм гомумән уйнаган уеннарым бик сирәк, барбак белән санарлык дисәм дә була. Киләчәктә Алла теләсә мин бу уенга әле тагын кайтачакмын һәм нервларымны кытыклаттырачакмын. Тәки бу уенны үттем, тәҗрибә буларак кына башлаган идем, кирип киттем. Летсплейлар ясап бер дә җайлы эш түгел икән ул. Бер юлы сөйләү һәм ату бик тә катлаулы нәрсә. Сөйләргә дә кирәклеге еш кына онытыла. Һәм шулай итеп барлык бөтен төп нәтиҗәне дә, кыска нәтиҗәләрне дә шунда тәмамлыйм. Инде төп проектыбыз турында әйтсәк, безнең тәҗрибәдә күптәннән видеолар булганы юк. Мин аны онытмыйм, мин аны гел хәтерлим. Ләкин хәзерге вакытта мин зур проект өстендә эшлим, ул чыннан да бик зур, берничә айлык. Ләкин шулай да берничә видео чыгарга әле тырышачакмын. Шулай итеп шунда тәмамлыйм. Барыгызга да зур рәхмәт караганыгыз өчен, карап бетергәнегез өчен, кем карап бетерде. Һәм инде әлбәттә киләсе очрашуларга чаклы. Мин бу проектымны әле япмыйм. Монда әле видеолар булачак.